Шунан соң Пәйгамбәрбез әйтте саллаллаһу алейхи ва саллям. Хадисен дәвам итеп, шуңа күрә дә ди, кемдә кем Аллаһ һәм аның илчесенә һиҗрәт кылса, ул Аллаһка һәм аның илчесенә һиҗрәт кылды ди. Кем инде менә бу дөньяда, дөнья малы өчен, дөньядагы инде рәхәтлекләрне алыр өчен, яисә инде бер хатын кызга өйләнер өчен дип һиҗрәт кылды икән, менә бу нәрсәгә дип һиҗрәт кылган булса, менә шуңа һиҗрәт кылды инде бу кеше ди. Хәзер аңлатып битәбез, нәрсә дигәнне аңлатасың бу. Нәрсә соң һиҗрәт? Менә без әйтәбез һиҗрәт дибез. Нәрсә ул һиҗрәт? Ул кешенең мөселман булмаган илдән мөселман иленә күченеп китүе. Мөселманнар яшәгән җиргә күченеп китү. Ни өчен менә бу һиҗрәтне кылырга кирәк? Үзеңнең динеңне саклар өчен. Шулай бит, динеңне иркенләп тотыр өчен, мөселманнар янында яшәр өчен, мөселманнарның көч-куәтен арттырыр өчен, мөселман дәүләтен арттырыр өчен. Машалла, һәм үзеңне һәм үзеңнең балаларыңны менә бу күфрлектән, төрле ширктән, төрле бидгатьтән саклар өчен, үзеңнең динеңне саклар өчен. Әгәр дә син кафирләр янында гел яшисең икән, гел кафирләр белән инде аралашып нитеп ятасың икән, Аллам сакласын, иртәме бер көмә алар синең барыбер өйрәнгәнгә тәэсир итәчәкләр. Синең шул кафирләрнең прическасын эшләтәсең килә башлаячак сиңа. Кафирләр кебек киенәсе килә башлый. Әле кайтып әти-әнигә җыларга мөмкиннәр. Мин менә тигендә бер әтәш кебек прическа күрдем бер малайның. Минем дә шундый прическа тәсе килә. Вә дип җыларга мөмкиннәр кайберләр. Шулай бит. Субханалла. Ни өчен менә шулай аның шулай сатасы килә? Чөнки менә кафирләр янында яшәде дә кафирләрнең нигә менә бу шайтан бизәгән нәрсәләрен ашый башлады. Ягъни кайтып берәр көнне бер кыз кайтып керергә мөмкин дә, әйтергә мөмкин әтисенә, минем яулык киясем килми. Әнә теге кыз кебек минем тегенә шәшемне кыскартып почти пляж йөрисем килә. Менә минем монда татуировка сатасы килә, маңгаема, анда муеныма, анда кулыма, бармагыма тегесе монсы дип. Ни өчен шуны шулай эшлисе килә? Чөнки менә бу кафирләр аңа тәэсир итә. Или, например, кыз килә дә һәм әйтә әтисенә, что мин хочу малай булырга, или малай килә дә мин хочу ничек кыз булырга. Субхана аузу билlah. Шундый ахмак кешеләр дә менә шайтан ничек бизи, шуңа күрә дә менә мөселманнар янында яшәргә тиешләр, мөселманнар белән аралашырга кирәк, мөселманнар белән уйнарга тырышырга кирәк. Это ничек мальчик превращается в девочку? Инде, менә бандыйлар кешеләр дә бар, субхана аузу билlah. Менә шундый нәрсәләр булырга мөмкин. Шуңа күрә мөселманнар тырышырга тиеш, мөселманнар булган җирдә. Мөселманнар күп яшәгән җиргә, мөселманнар яшәгән җиргә илгә китү ансы тагын да хәерлерәк. Әгәр ансын булдыра алмыйсыз инде бер ничектә, ул вакытта үзең яшәгән җирлектә менә Татарстанда мөселманнар күбрәк, җәмәгать күбрәк булган җиргә китәргә кирәк. Үзеңә үткәрергә башларга дәресләрне. Үткәрә дә башлыйсың дәрес, ләкин үзеңә дәрес үткәрү белән улым мөселманнар арасында яшәү ансы инде аерма бик зур. Менә бу һиҗрәт ул Аллаһ яраткан зур гыйбадәтләрнең берсе. Пәйгамбәребезнең сахабалары саллаллаһу алейхи ва саллям алар 2 мәртәбә һиҗрәт кылалар. Алар менә Мәккә шәһәрендә яшиләр бит, шулай бит. Пәйгамбәребез аның сахабалары һәм Мәккә шәһәрендәге менә мушриклар, кафирләр нык кыерсыта торган булалар мөселманнарны. Нык кыерсыта торган булганнар. Аларга намаз укырга да мөмкинчелек итәләр. Кашып кына намазларын укый, хәтта үзләренең ислам динен кабул иткәннәрендә кайберләр яшереп йөргәннәр. Чөнки әйтә торган булсалар, кыерсытканнар, аларны тукмаганнар, хәтта үтергәннәр дә, субханалла. Һәм менә шушы сахабалар 2 тапкыр һиҗрәт кылалар. Беренчесе алар Эфиопия дигән илгә һиҗрәт кылалар. Пәйгамбәрбез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям, менә шул җирдә ди бер патша бар ди. Барыгыз шул илгә булса да барып төшәп торыгыз инде ди. Чөнки аның патшасы гадел патша, ул кешеләрне кыерсытмый ди. Монда сезне кыерса, барыгыз шунда барып булса да динегезне саклап шунда яшәп торыгыз инде дип җибәрә. Шул Эфиопиягә һиҗрәт кылалар. Соңыннан булар Эфиопиядан кайталар. Инде сәбәп белән соңыннан инде булар
Peygamberimiz üde sallallahu aleyhi ve sellem hem sahabeler barысы da Medine şəhərinə hicret kılalar. Niye Medine'ye hicret? Çünkü o vakitte indi Medine şəhərində Müslümanların sonu arta, Müslümanlar sonu kubeye. Hem bu Müslümanlar Peygamberimizini şakırıp alayın sallallahu ey Peygamberimiz kil Medine'ye diye. Biz seni mında yardım ederiz bizning bilen birge bulursun. Seni mında bir kim de kıyırsıtmaz deyip şulay ettirip Peygamberimiz hem sahabeler Medine şəhərinə köçünüp gittiler. Hem şunda Müslümanlar bik küp jila başlay. Hem öyle şu Müslüman devleti indi barlıqqa kire, Müslümanlar yaşay turgan, Müslümanlar idare ite turgan bir devlet barlıqqa kire, şəhər barlıqqa kire Medine. Medine şəhər payda bulgan bulaydı.